Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Были, конечно, сложности с мелкими хозяйствами, с фермерскими. Район башлыгы чәчү барышы белән танышты. Кстати, не раз сертификация, ездили на спортивное питание, сказал, что востребовано. Тимур Нагуманов нәтиҗәле спортчыларны кунак итте. Проводим это мероприятие для того, чтобы поддерживать нашего населения стремление в исламе. Яңа Нәдердә Рамазан гаетен зурлап үткәрделәр. Республикада язгы кыр эшләре гөрли. Яңгырлар бераз комачауласа да, бу чорда авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә эш җитәрлек. Әлмәт районында быел бөртекле культуралар 35 мең гектардан артык мәйданны биләячәк. Эшләрнең барышы белән бүген район башлыгы Тимур Нагуманов үзе танышты. Быел Әлмәт районы басуларында 25,780 гектар чамасы язгы культура чәчү бурычы тора. 9300 гектар мәйданны көзге будай били. Аларның торышын авыл хуҗалыгы белгечләре өметле дип бәяли. Карның тиз эреп туфракка сеңү өстенә язгы яңгырларда үз файдасын бирми калмаячак. Шулай булгач, быелгы сезон уңышлы булырга охшап тора. Район башлыгы кичүчәт хуҗалыгы басулары белән танышканнан соң Такарликов исемдәге җәмгыятькә юнәлде. Бу хуҗалык районда иң эреләрдән санала. Өстәвенә ул сөт җитештерү буенча махсуслашкан. Шуңа күрә хуҗалыкта бертөкле культуралар белән бергә азык культураларына да зур әһәмият бирелә. В принципе, пока погода для урожая благоприятная. Будем смотреть, что будет дальше. Нам еще остается посеять достаточно много пшеницы. Технические культуры только приступили наши сельхозники. Ну и задача, конечно, сейчас ловить эти дни. Сезон айынан быел Әлмәт районы басуларында техник культуралар 17200 гектардан артык мәйданда чәчеләчәк. Бу азык әзерләүгә дә шәп туфракның сыйфатын да яхшыртачак. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев сүзләренчә, уҗымнарны тукландыру планнан 18% тизрәк бара. Күпьеллык үләннәрне һәм туңга сөрүләрне тырмалау пландагы саннарга җитә диярлек һәм күрсәткечләр 80%-тан артып китә. Шулай ук план буенча орлыкларны агулауда тора. Шулай да күпьеллык үләннәрне тукландыру һәм уҗымнарны тырмалау буенча эш күләме әле шактый кала. Сабан культураларын будай, арпа, солы, ашлык кукуруза, кара будай, бурчак, вики чәчү тулы көчендә бара. По семенному материалу под урожай 22 года также хозяйства обеспечены. Но были, конечно, сложности с мелкими хозяйствами, с фермерскими. У кого-то с прошлого года не смогли заложить семенной материал. Как-то из положения выходим. Закупаем или проводят обмен. Район башлыгы шулай ук Яшелчә үзәнендә дә булды. Биредә бүген теплицаларда кыяр тәмләткечләр өлгергән. Дөньядагы вазгыятькә була бездә җитештерелгән азык-төлеккә ихтыяҗ көннән-көн арта, димәк авыл хуҗалыгы предприятиеләренә эш булачак дигән сүз. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Район башлыгының гадәттәге туры эфиры темасы балалар куркынычсызлыгы, бакчаларда төркемнәр формалаштыру һәм мәктәп яны лагерьларын оештыруга бәйле булды. Бу хакта Әлмәтлеләрне кызыксындырган сорауларга җавапны район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловскаяга бирә алдылар. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые жители Альметьевского района. Туры эфирның башында ук район башлыгы шәфкать туташларын һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Табибларның баш ярдәмчеләре булган әлеге һөнәр ияләренең җаваплылыгыннан, эш нәтиҗәсеннән авыруларның тәрәллек тизлеге һәм сәламәтлек сыйфаты тора. Әлбәттә, бу белгечләрне әзерли торган уку йортында үз казанышлары белән Татарстанда билгеле, диде ул. Һәм шәфкать туташларына ихлас рәхмәтләрен җиткерде. Тимур Нагуманов калабызда кабаттан эшләтелеп җибәрелгән 2 һәм 4 номерлы автобус маршрутларына да тукталды. Бәйрәмнәрдән соң Әлмәттә берникадәр тоткарлыклар белән автобус маршрутларының эшчәнлеге кабат җанландырылды. Газель Next City маркалы 8 яңа автобусны Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәме белән сатып алдылар. Бу хәрәкәттәге состав санын арттыруның беренче этабы. Икенче этапта тагын 10 берәмлек техника сатып алыначак. Анысын безгә Татнефть компаниясе бүләк итәчәк. Мы немножко поменяли маршрутную сеть, сделали эти 2 маршрута, 2 и 4, которые в этот раз отвечают одному из основных требований, которые предъявляли жители к существующей маршрутной сети. Они оба маршрута максимально охватывают улицу Ленина, то есть практически с каждой окраины, с каждого удаленного поселка теперь можно будет попасть непосредственно на улицу Ленина одним маршрутом. Киләсе атна җомгасында 20 майда Әлмәттә эшкә велосипедта бөтен Россия акциясын үткәрү планлаштырыла. Акция шәһәр урамнарында энергетик нокталар оешмасы белән яңа форматта узачак. Барлыгы 7 нокта булачак. Алар шәһәрнең төп урамнарында һәм тыкрыкларында урнашкан. Һәр ноктада волонтерлар махсус пакетлар өләшәчәк. Анда азык-төлек җыелмасы, банан яки алма, паста яки батончик, истәлекле сувенир булачак. Район предприятиеләре һәм учреждениеләр арасында акциядә катнашучылар саны буенча иң актив һәм күп санлысы бүләкләнәчәк дип ышандырды район башлыгы. Я думаю, что иногда надо такие вещи просто хотя бы один раз сделать, попробовать, начать.
И дальше для многих, возможно, это войдет в привычку и станет таким нормальным, здоровым форматом добираться на работу и с работы. Тем более, что в нашем городе, благодаря Татнефти, шикарнейшая инфраструктура для перемещения на велосипеде и на самокатах. Туры эфирның икенче өлешендә Тимур Нагумановка мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская кушылды. Ул балалар бакчаларында төркемнәрне комплектлау хакында сөйләде. Бүген бакчалардан 3000 артык бала мәктәпкә озатыла. Димәк, шул чаклы бала мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә бара алачак дигән сүз. Әлегә яңа программа урнаштырылу сәбәпле чиратның ничек барганын әти-әниләргә түгел, белгечләр дә тәгаен күрми. Тик бу тиз арада хәл ителергә тиешле сорау. Ничек кенә булса да, 1 июньнән бакчаларда төркемнәр формалаштырыла башкалачак диде Ирина Александровна. Моннан тыш эфир барышында бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру, балаларның җәйге каникул чорында куркынычсызлык мәсьәләләре дә кузгатылды. Иртәгә калабызда Татнефть компаниясе призларына грек-рим көрәше буенча бөтен Россия турниры узачак. Ярышларда Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Хакимҗан Давронов та катнашачак. Бәйге алдыннан көрәшче егетебез район башлыгында кунакта булды. Очень опасный. Россия беренчелегендә җиңү өчен Хакимҗан Давронов ярышларга ел буе әзерләнә. Спорт мәктәбеннән кайтып та керми диярлек көнне шер тренировка узарга туры килә аңа. Почти весь год в спортшколе прожил, чтобы брать этот момент для подготовки к первенству России, основной старт. Сокланырлык та бөтен Россия турнирында урын алу өчен максатчан спортчы күп көч һәм тырышлык куя. Булачак ярышлар алдыннан узган очрашуда Хакимҗан Давронов әлеге шараның спорт дөньясы өчен мөһимлеген ассызыклады. Много народу приезжали, но в настоящее время даже представители Сирии говорили. Иртәгә Сирия, Белоруссиядән килүчеләр була. Россиянең төп җыелма составы булачак. Бу инде дөнья чемпионатына әзерләнүче спортчылар. Хакимҗан да ул исемлеккә керә. Кстати, он состоит в этом составе. Район җитәкчелегендә кунакта шулай ук ирекле көрәштә ил күләмендә танылган Арина Алексеева һәм спортчыларның тренерлары. Намного больше понравилось, чем танцы. Ну, это почти как танцы, только на ковре же получается. Ну да. С партнером вдвоем. И что, прям понравилось вот это вот? Но все-таки тяжелый же достаточно вид спорта. Ну да, тяжелый. Многие спрашивают, почему именно девочка занимается таким видом спорта, говорят, не женский вид спорта. Все-таки есть какие-то трудности. Очрашуның максаты спортчылар хакында кайгырту гына түгел, ә үсеп килүче элмәтләрдә сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, спорт белән шөгыльләнүне тормыш юлдашы итү. Районның физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин сүзләренчә, ел дәвамында уңышлары булган спортчылар белән һәр елны шушлай җыелып утыруны традициягә кертергә җыйналар. Бу спортчыларның абруен арттыруга зур адым булачак. Сзади не раз сертификат, спереди на спортивное питание. Сказал, что это востребовано, что сфотографируем. Очрашу азагында кунаклар бер-берләренә бүләкләр тапшырды. Ознакай картлар һәм инвалидлар интернат йортында тәрбияләнүче тыл хезмәтчәне хезмәт ветераны Миннегаян Зияфетдин кызы Садретдинова 95 яшьлеген билгеләп үтте. Юбилярны туган көне белән котларга Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры урынбасары Юлия Абдреева да килгән иде. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Юлия Абдреева юбилярга нык сәламәтлек һәм иминлек теләде. Россия президенты Владимир Путин исеменнән котлау хаты, азык-төлек җыелмасы һәм чәчәкләр бәйләме тапшырды. У вашей проживающей, да, у нашей бабушки было сегодня юбилей, 95 лет. И мы сегодня приехали поздравить, пожелать ей, конечно, крепкого здоровья. Котлауларга шулай ук район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, Актүбә бистәсе башкарма комитеты җитәкчесе Илһам Мөхәммәтҗанов һәм социаль яклау бүлеге начальнигы Илиза Мәрдәшина да кушылды. Шан күңелдән юбилеегыз белән тәбрик итәбез сезне. Сезгә исәнлек, саулык, әле менә шушындай матур әбиләр белән 100 яшыгызга тагын килебез Алла теләсә, әмәгез. Юбиляр адресына бик күп җылы сүзләр һәм теләкләр яңгырады. Шулай ук Миннегаян Зияфетдин кызы Азнакай муниципаль районына 90 ел юбилей медале белән бүләкләнде. Юбилярны котларга Бүгелмә районыннан да кунаклар килгән иде. Очрашу барышында әбиләр чәй табыны артында яраткан җырларын башкардылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәмнәр берләштерә, дуслаштыра, араларны якынайта. Шуны исәптә тотып, моннан берничә ел элек Яңа Нәдер авылында күркәм традиция булдырганнар. Рамазан гаетен зурлап авылдашлары бергәләп бәйрәм итә. Ул матур уеннар, бәйгеләр белән үрелеп бара. Бу юлы да авылдашлар әлеге күркәм гадәткә тугры калды.
Кояшлы матур көндә учак янында кайнашу күңелле эш бигрәк тә пешерелә шәхси авыл эшләренә багышланса. Яңа Нәдер авылы халкында мондый күмәк бәйрәмнәргә гадәттә пылау пешерәләр. Учакта томалап пешкән ризык аерата тәмле була, ди Ринат Асизов. Ул инде берничә ел рәттән күп санлы кешегә җитешле итеп Рамазан аенда көн саен пылау пешереп тора. Күрше авыллардан киләләр, мөселманнар да киләләр иншалла. Где-то 300-400 кеше чамасы булыр иншалла. Көтәбез. Бәйрәмнең максаты балаларга үрнәк күрсәтеп, мөселманнар өчен иң кадерле булган ике бәйрәм Рамазан һәм Курбан гаетләрен ассызыклау. Проводим мы уже лет 5, наверное, это мероприятие. В основном проводим это мероприятие для того, чтобы поддерживать нашего населения как бы стремление в исламе, чтобы люди видели, наше поколение видело будущее, не отмечали как бы какие-то праздники, там Новый год, там не ждали 8 марта, а ждали вот именно Ураза Байрам, как бы. Для этого мы организовываем столы, чтобы наше поколение как бы вот это все впитало и в будущее уже как бы передало своим детям. Как бы. Сабанту мәйданында оештырылган бәйрәмдә тирәк авыллардан Әлмәттән дә кунаклар күпләп җыелды. Алар бергәләп Коръән сүрәләре укыдылар, төрле уеннарда катнаштылар. Мондай очрашулар кирәк, мондай очрашулар кирәк. Үзебезнең нидә генә түгел, мәхәлләдә генә түгел, башка мәхәлләләрендә привлекательләр кирәк, башка авылларны да привлекательләр кирәк, аралашырга кирәк. Мөселманнар аралашып яшәргә тиеш. Яңа Нәдер авылы мәхәлләсе үзләренең бердәмлеге белән аерылып тора. Биредә күмәк ашлар, Коръән мәҗлесләре уздыру моннан 10 еллар элек оештырыла. Шуннан бирле Рамазан аеның бер генә көне дә ифтар мәҗлесләрсез узмый. Җомга намазларына, бәйрәмнәргә дә халык күпләп йөри. Мәдрәсәдә укучылар саны да елдан-ел арта. Рәдифә Нугманова, Әнҗе Хәсән, Шинамарат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 14 майда санитар-экологик 2 айлык кысаларында Әлмәттә 2нче гомум район чистарту өмәсе узачак. Әлеге традицион чарада барлык теләүчеләр катнаша ала. Өмәнең үзәк урыны итеп Шевченко урамы буенча урнашкан гараж кооперативлары билгеләнгән. Ул 9 сәгатьтә башлана. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.